Алдагы матур бәйрәм иртәсе Тулайым Николаевка районы Зур Ширклей авылына юлланыр. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рахмаева Фатыма Рызван кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, җылы теләкләрен аңа беренчеләрдән булып улы Ринат, килене Әлфия, оныгы Рамилә, кияве Марат, оныкчалары Самир һәм Самина, оныгы Мәдинә, кияве Рөстәм, оныкчасы Эмиль җиткерергә ашыгалар. Сөекле фәрештәбез, газиз әнкәебез 1952 елның 15 гыйнварында гаиләдә беренче бала булып дөньяга туа. Тату һәм матур гаиләдә бер-бер артлы туган 7 кыз бер-берсе өчен бик якын һәм кадерле булып үсеп, гаиләне бәхетле итәләр. Әткәй белән икәү бергә балиг булган матур 18 яшьлек чакларында гаиләләрен кырып җибәргәннәр. Шул вакыт әтиебезне армия сафларына алалар. Әниебез кайнана-кайната белән зур гаиләдә торып, сөйгәннең кайтканын көтеп яши башлый. Әткәй кайткач бер-бер артлы 2 кызлары Насиха һәм Наҗия туа. Шул чак яшь гаилә үзләренең өйләрен салалар. Яңа өйдә нәсел дәвамчылары булып уллары Ринат та туа. Әткәй белән әнкәй үз балаларында бар яшәешләренең мәгънәсен күреп, бик сөенеп үстерәләр безне. Кызганычка каршы, әлеге шатлыклы көннәрне озак татырга туры килми. Әткәйгә бары 41 яшь булган чакта юл һәлакәтенә калып көтмәгәндә вафат була. Бер ялгыз әнкәй авырлык күреп, эшебезне дә олы тормыш юлына бастырды. 20 ел тимер юлда эшләп, күп авырлыклар аркылы тормыш алып бара. Шул эштән ул лаеклы ялга да чыкты. 25 гыйнвар көнне сөекле әткәебезгә дә 70 яшь тулыр иде. Бүген бездән аңа дугаларыбыз барсын. Хәзер 5 оныгы, 7 оныкчасына күкләрдән карап сөенеп торсын мәрхүмебез. Сөекле фәрештәбез бүген үзенең картлыгының түренә аяк атлап горур килешкерә. Бу галәмдә миллионлаган кешеләр арасында да мин үземне бәхетлеләрнең берсе дип саныйм. Чөнки безгә, Аллага шөкер, иң аңлаучан, иң назлы, әллә нинди сихри тылсымга ия, җылы күңелле ана бүләк ителгән күкләрдән. Йокысыз төннәрне күп күрергә туры килгәндер аңа безнең аркылы. Ләкин барысында ул оныткан кебек яши. Мең рәхмәт сиңа, газизыбыз. Бүген юбилееңдә сиңа рәхмәт сүзләреннән башка озын, саулыклы гомер телибез. Чөнки син янәшә бездә булсаң, без дә бәхетле яшәрбез. Рәхмәт сиңа, әниебез, әбекәебез. Төн йокыларыңны йокламыйча, безне иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә, күзләреңдәге бәхет очкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Котлы булсын, әнкәй, туган көнең. Сәламәтлек, бездән шул теләк. Саулык булса җирдә, бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер, әни. Йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш, көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә төшмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән, барыбыз да бергә кушылып. Хөрмәтле Фатыма Рызвановна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Tünge küklerden tomşılar tama, күз яшы ялтырый шәм яктысында. Юләр елларым исемә төшә, шу еллар әнкәй бик үкендерә. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Чәчәк
beylemin tutup kulaman, yugurip kaytam senin yanına. Yaşkına seni yukka burçudım, eyken sözünü hiç dinlamadım. Yukusuz tünler, aşık göz yaşın, eneyin aşan min bir özgerdim. Enkey eneyim varsa şün, kişirsin mine, kişirsin mine. Şeşen beylemin tutup kulaman, yugurip kaytam senin yanına. Vakıtlar uzağaş barısın anladım, enkey güngülün küp yaraladım. Karşı yarışığını min über idim, boşka rencitmem seni ben derim. Enkey eneyim barısı şün, kişirsin mine, kişirsin mine. Şeşen beylemin tutup kulaman, yugurip kaytam senin yanına. Газиз әнкәйләр олы юбилейлар каршылаган чакта күңелләр шатлана да, моңсулана да бер рәттән. Чөнки әнкәйләрне мәңге яшь килеш саклыйсы килә, дип язалар сезнең хөрмәткә Фатыйма Рызвановна үз котлау хатларын кызыгыз Нәсихә, киявегез Шамил, оныгыгыз Усман тормыш иптәше Земфира, оныкчаларыгыз Камилә һәм Айша, оныгыгыз Раилә тормыш иптәше Айып, оныклары Азалия һәм Җәмилә, кодагыгыз Сания, кодагыз Исмаил белән. Әни, инде дистәрәгән еллар мин шушы татлы сүзне назлы килеш кабатлап, иң кадерле кешемә эндәшәм. Ул да миңа балам дип, яратып, бар йөрәк җылысын биреп дәшә. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән. Безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизыбызга нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Тормышыбыз бизәге булган әниебез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Зур үсеп, үзебез әниләр булсак та, без төпле киңәшләр сорап синең янга киләбез. Синең һәр чак безне аңлаганыңны, ярдәмеңнән ташламавыңны беләбез. Син гаилә учагын, тынычлыкны саклаучы, мәхәббәтең, сабырлыгың, назың һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүең өчен синең алда баш иябез. Синең иңнәрдә бик зур йөк, гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлектә, балалар тәрбияләүдә булды. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәбез. Матур бәйрәм белән сине котлап яратабыз дип әйтәбез, һәм синең алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Син кияү, киленең өчендә кайнана түгел, әсердәшче, дус һәм әни була алдың. Алар да сине бик хөрмәтләп яшиләр. Безгә күрсәткән бар ярдәмең өчен дә олы рәхмәт укыйбыз, сөеклебез. Әни миңа тормыш бүләк иткән, балам диеп назлап үстергән. Кечкенәдән биргән киңәшләре китми әле һаман күңелемнән. Әниләрнең изге догасында үтә озын юллар арасы. Аклап аның изге фатихасын безгә әле алга барасы. Кирәк чакта ырышты да мине, мактады да кирәк чагында. Тыйып яшим әнием җылысын, чәчәк атып яшьлек таңында. Киләчәккә миңа ишек ачты, кулга биреп алтын аскычын. Бергәләшеп гаилә учагында без үрәбез тормыш баскычын. Әниемә шиксез бәхет телим, кайгы күрми, озак яшәсен. Язгы кояш кебек нурлар сипсен, җәйге яшен булып яшнәсен.
Хөрмәтле Фатыйма Рызвановна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Әлеге җырда бары сезнең өчен генә яңгырый. Çiçekleri matur bulsa da varmış şokkatırlığı. Eniyimnin gözlerinde dünyanın maturluğu. Eniyim, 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 dağ jilidey nazlı kullarım. Eniyim tek sana bağışlap jırlılar yaratkan kızlarım. Eniyim, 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 dağ jilidey nazlı kullarım. Eniyim tek sana bağışlap jırlılar yaratkan kızlarım. Кыяшның яктылыгына тырасы югап тора. Әниемнең нурлы йөзе кыяштан да яктыра. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларым. Әнием тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларым. Диңгезне шиксез киң биләр беләм алай түгелем. Барлык диңгезләрдән дә киң әниемнең күңеле. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларым. Әнием тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларым. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларым. Әнием тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларым. Җырлыйлар яраткан кызларым. Җырлыйлар яраткан кызларым. Балаларым, алтыннарым дип үстергән газиз фәрештәбезнең бүген аеруча кәефен күтәреп, әлегә кадәр әйтелмәгән сүзләрне әйтәсе килә, дип башлыйлар Фатыйма Рызвановна кабат сезнең хөрмәткә багышланган котлау хатларын кызыгыз Наҗия, киявегез Ринат, оныгыгыз Гөлсинә тормыш иптәше Султан, кодагыегыз Гөлҗәрә белән. Кадерледән дә кадерле, газизлардан да газиз булган сөекле кешебез. Син дөньяда иң гадел, тәртипле, акыллы, туганчыл, саф күңелле кешеләрнең берседер. Газизыбыз безнең, син бөтен гомереңне, бөтен җан җылыңны безгә, балаларыңа багышладың. Безне тормыш сөючән, тырыш, белемле итеп үстердең. Синдәге күңел сабырлыгына таң калырлык. Безне кеше булсыннар дип үстергән йокысыз төннәрең. Безгә кылган изгелекләрең өчен бүген синең алдыңда баш иябез. Тәүлекнең кайсы гына вакытында кайтсак та, синең табының һәрчак әзер, йөзең ачык. Сердәшчебез дә, төпле киңәшчебез дә, авыр чакларда кышып юатучыбыз да син кадерләнебез. Йортыбыз күге һәрчак аяз, кояшлы. Аның нигезенә, һәрбер почмагына синең күңел сафлыгы, күркәмлеге сеңгән. Кайларга гына китсәк тә, без туган йортыбызны сагынып, очып кайтабыз. Чөнки анда син безне сагынып көтәсең. Рәхмәт сиңа, әниебез. Иман нуры тулган күңелеңә җан рәхәте, җан тынычлыгы табып, киләчәктә дә без балаларыңа хәер фатихаңны биреп яшәсәң иде. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез бар үрнәк алырлык. Ялгыз яшәүләре җиңел түгел, бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанычлар гына алып килсен, 70 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйрәмен. Кишелекле, сабыр, түземле син, мәрхәмәтле дуска, туганга. Туганнарың барысы сине хөрмәт итә, киң күңелле кеше булганга.
Yıllar öte deyip borçılma sen. Yıllar ötü bir ni түгел ул. Сау сәламәт булып узак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Әни, Ходай сиңа тыныч тормыш бирсен, балалардан күрсен игелек. Халал кешең белән гомер иттең, бәхетләрең булсын гомерлек. Хөрмәтле Фатыма Рызвановна, бала оныкларыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз һәм бары сезнең хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Bizge her balana rəncimə Kütkəndə qaytmasak, kirməsək sinin qullarına Jili davalı qimmədi tırmışda Bulğanığa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşa Nikayem min yaşa Jili davalı dinmedi tırmışta Bulğanığa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşa Nikayem min yaşa Üstürdün naz bilen Ürettin gel uңай sıfatqa Ынтылмай Birgen her kеңешең Кім болып қайларда тұрсақ та Жили давалы тимәді тұрмышта Булғанға син хаман енәшә Min rəhmət barısı işində Min yaşa ənkəyim, min yaşa Rəhmət barısı işində Min yaşa nikayem min yaşa Jili davalı dinmədi tırmışda Bulğanğa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşa nikayem min yaşa Barısı